Жерлікні білмәүшләр бу территорияны урман диярләр. Дөрестән дә тирә-юньдә куаклар һәм агачлар үсеп утыра. Белгечләр генә белә, бу җирләр авыл хуҗалыгы җирләре. Тик хуҗалары күп еллар аны кулланмаган. Этот конкретный участок порядка 25 гектаров примерно он. Ну, здесь рядом еще, мы просто не доехали, там дальше еще у него есть. Вот конкретно вот поэтому, если собственнику брать, у него порядка 200 гектаров необработанных сельхозземель. И, соответственно, вот такая же картина везде. 2020 елда Питрәш районында мондый 8076 гектар җир табылган. Аларны авыл хуҗалыгы җитештерүенә кертер өчен район башлыгы җитәкләгән эшлекле комиссия оештырылган. Комиссия атна саен утырышын уздыра. Анда кулланылмаган авыл хуҗалыгы җирләре хуҗалары булган оешма җитәкчеләре һәм физик затларны чакыралар. Бүгенге көнгә 1200 гектар җирне кулланышка кертүгә ирешелгән. Приглашены на 22 июля, а также на 3 августа физические лица, которые не обрабатывают данные земельные участки, для составления административного материала. После составления административного материала по неиспользованной земле сельхоззначения материал будут направлены в управление Россельхознадзора по Республике Татарстан. Административные материалы Россельхознадзором будут направляться в налоговую службу для увеличения налогообложения в 6 раз. Төп проблема булып пай җирләренең бүленеп бирелүе тора. Сүз 2 гектардан 5 гектарга кадәр җир участоклары турында бара. Шул сәбәпле хуҗалыклар кырларны эшкәртә алмыйлар. Просьба района гражданам в случае неиспользования данных земель, выделенных в натуре, заключать договора с действующими хозяйствами для обработки данных сельхозземель. Задача всей республики, а также района не привлечь к административной ответственности, а именно вовлечь данные сельхозземли для сельскохозяйственного использования.